Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга койбер темалар турында кыскача. 62-09 һәм 62-08 йортларында яшәүчеләр цивилизация уңайлыкларынан мәхрүм калган, бирдән нәрсә булган. Шоуда махсус хәрби операциядә катнашучыларны һәм аларның гаиләләрен һөнәри яңадан әзерләү үзәге ачылды. Сугышчыларга һәм аларның туганнарына нинди һөнәрләр тәкъдим итәләр? Цивилизация уңайлыкларынан мәхрүм калганнар мондый шикаят белән безнең редакцияга 62-09 һәм 62-08 йортларында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, 2 тәүлек инде барлык подъездлар газсыз утыра, һәр фатирда да электр плитәсе юк. Шуңа күрә 48 сәгатьтән артык вакытка чалалар ризык әзерләү һәм су җылыту мөмкинлегеннән мәхрүм калган. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты һәм вазгыятьне ачыкларга тырышты. Вот мы уже второй день сидим без газа, пришлось потратиться на плиточку, да, не знаю, будет она еще долго работать, вот только еще купили. Чөнки бер нәрсә дә әзерләп булмый, плита газ белән эшли, зәңгәр ягулык икенче тәүлек юк дип сөйли Татьяна Рогошкина. Аның сүзләренчә, башта яллардан калган ризыкларны ашаганнар, соңыннан бутербродларга күчәргә туры килгән. Сегодня уже сами бутербродами, то, что в микроволновке разогрели. Ребенка также покормила, при том, что ребенок болеет, на больничном мы сидим, сама тоже простыла. Да, я все понимаю, конечно, может, люди скажут, в столовую можете сходить, но это каждый день и в день по несколько раз, соответственно, мы ходить не будем. Мондый проблема белән 62-09 йортында яшәүчеләр дә очрашкан, барсының да электр чәйнеге юк. Шуңа күрә суны җылыту өчен пар белән эшләү җайланмасын кулланырга туры килә. Воды-то я с вечера прикипятила, утром еще успела прокипятить по банкам, вот эти переливала. И вот оттуда горячую воду и вот так вот грела. Я ходила в это кафе, в комплексе, кушать. Потому что я не могла. Я просто надо было покушать. 2-5 катлы йортта барлыгы 288 фатир газсыз калган. Люди же на работу в день, вечером они не ходят. У меня соседки был ключ. Она вышла, еще 5 часов не было. Сказала, зайдите в квартиру, я вам открою. Нет, мы уже вышли, мы не зайдем. И вот они без давления газа проверяют. Как они проверяют, не знаю. А расчетки дали на 800 рублей платить. Это что за беспредел? Утечка газа проверяется, а не состояние плиты, чисто она или грязно. Вот эта проверка получается. Моя соседка вообще отказалась подписать на эту сумму. Я, говорит, на такую проверку не согласна. По пунктам она прошлась. Ей сказали, если вы не подпишете, мы составим на вас акт, и что вы нас не пустили в квартиру. Халык сорауларына җавап сорау без Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенә мөрәҗәгать иттек. Безгә 62-08 һәм 62-09 йортларында капиталь ремонт вакытында газ үткәргечләрне кичерүләрен аңлаттылар. Моның өчен эретеп ябыштыру эшләрен башкарырга һәм йортны зәңгәр ягулыктан сүндереп торырга кирәклеген әйттеләр. Подключили газ. Ремонтные работы вечера делали, все провели. А для того, чтобы пустить, мы должны постоянно проверять. Делать контрольную опрессовку. Начали делать контрольную опрессовку, у нас превышает нормативное значение. То есть контрольная опрессовка не выдерживается, не делается, да, где-то есть или открытый кран, или же открытая плита, да, включена осталась. Халыкның иминлеген тәэмин итү өчен белгечләр фатирлардагы плитәләрне тикшерә. Шуңа күрә зәңгәр ягулыкны бирү вакыты билгеләнмәгән. Барысы да халыктан тора дип өстәделәр газчылар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Иске конструкцияны сүтәләр, монолит дивар торгызалар. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре 23-нче комплекста эшләүләрен дәвам итәләр. Исегезгә төшерәм, безнең чыгарылышларның берсендә без 23-10 йорты янында көчле яңгырлар аркасында грунт һәм фундамент блоклары җимерелүен сөйләгән идек. Начар һава торышы нәтиҗәләре бетерелгән, куркыныч тудырган металл баскыч та демонтажланган. Бирдә тагын нинди эшләр башкарыла? Тулырак хәбәрчебез материалында.
Фундамент блокларын демонтажлау эшләре йортның соңгы ягында кичә башланды. Иске конструкцияның күп өлеше инде җыештырылган һәм чыгарылган. Белгечләр сөйләвенчә, аларга бетонны ваклаганда күбрәк көч куярга туры килә. Бу уңайлы ташу өчен кирәк. Нет, очень тяжело, нормально, привычная работа. Поэтому советский бетон, он крепкий, конечно, мы справимся. Транспорт өчен юл өлеше ябылган. Юл төзүчеләр автомобиль сөючеләрдән вакытлыча уңайсызлыкларга аңлап карауларын сорыйлар. Әмма эшчеләр әйтүенчә, җәяүлеләр дә комачаулык тудыра. Демонтаж алып барылуга карамастан чалалар бу юлны читләтеп үтми. Авырлыкка килгәндә инде авыр кешеләр йөреп тора, аларны постоянно аларны үткәреп җибәрергә кирәк, чөнки без гидромонт белән эшләгәндә бетон балчыклары да оча. Авырлыклар бар инде, дөресен генә әйткәндә. Җимерелгән якта эшләр дәвам итә. Монда булачак монолит дивар өчен фанердан опалубка монтажлау башланды. Белгечләр эшләрне төгәлләүнең төгәл вакытын билгеләмәгән. Аларның сүзләренә караганда, бу һава шартларына бәйле. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Укырга бер кайчан да соң түгел, Яршалыда махсус хәрби операцияда катнашучыларны һәм аларның гаиләләрен һөнәри яңадан әзерләү үзәге ачылды. Ул хәрби хәрәкәтләр ветераннарын укытуга, киләчәктә эшкә урнаштыруга, шулай ук социаль адаптациягә юнәлдерелгән. Сугышчыларга һәм аларның туганнарына нинди һөнәрләр тәкъдим итәләр, проект тагын нәрсәне үз эченә ала. Бу сорауларга җавапларны алдагы материалда яңгыратырбыз. Монгол кушаматлы СВО ветераны гражданлык тормышында буяучы булып эшләгән, әмма 2023 елда алган җәрәхәтләр аркасында хәзер коляскада йөри. Киләчәктә йөри алырмы юкмы икәне әлегә билгеле түгел. Шуңа күрә ул хатыны белән бергә яңадан һөнәри әзерлек үзәгенә килә. Үзенә яңа эшчәнлек өлкәсе таба алырына өметләнә. Мин бит эшләдем, минем опыт бар. Логистика буенча опыт бар, менеджер буенча опыт бар. Шуңа күрә проще миңа биреләячәк ул профессиялар. Бу центрның бик кирәкле дип уйлыйбыз. Алар сугыштан соң бергә аралашырга, бер-берсенә терәк булырга һәм монда булышалар дип хыялланабыз инде. Өметләнәбез, өметебез бар. Без монда болай гына килмәдек. Өмет белән килдек. Яңа профессия бәлки булыр. Үзәктә СВО ветераннары һәм аларның гаиләләре яңадан һөнәри әзерлек уза һәм квалификация күтәрә. Эш урынында адаптацияләүдә ярдәм ала алачак. Цель программы – обучить и трудоустроить ветеранов специальной военной операции и членов их семей по востребованным и современным профессиям. Мы предлагаем программу обучения и трудоустройства по специальностям. Помощник логиста, экспедитор, автослесарь, автоэлектрик, моторист, оператор колл-центра, повар-универсал, менеджер по клинингу. Союзниклар проектын булдыру идеясы Андрей Липуновныкы. Аның сүзләренчә, программаның өстенлеге шунда дистанцион рәвештә эшләргә мөмкинлек бирү, мәсәлән, логист булып. Осуществлять звонки водителю, смотреть на компьютере, как движется автомобиль, проверять работу документооборот. Это все можно делать прямо из своей квартиры или приезжать сюда. Здесь создаются все условия для колясочников, для людей с ограниченными возможностями, специальный въезд, туалеты. Тагын туклану белән тәэмин итү, шулай ук стипендияләр, чит шәһәрләрдән килүчеләр өчен түләүсез яшәү каралган, эшкә керешкәнче барсына да өйрәтәчәкләр. Сам я, да, думаю тоже в логистический попробовать, то есть здесь посмотреть, обучиться, пройти, то есть, как я понял, здесь есть тесты, анкету заполнения, то есть вот, попробую тоже свои силы. Пока еще не определился, в какую именно сферу, но очень интересно, очень удобно то, что и обучение есть, и то, что можно будет, допустим, даже элементарно из дома работать спокойно. СВОда катнашучылар һәм аларның гаиләләрен һөнәри яңадан әзерләү үзәге ачуга Чаллы мэры Наил Мәхдиев та килде. Учебный центр по профессиональной подготовке участников специальной военной операции, адаптировать наших героев для работы на предприятии «Союз Регион». Мэр билгеләп үткәнчә, уку үзәгендә әзерлек узып, башка предприятиеләргә урнашу мөмкинлеге бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Гуляй, ярмарка! В магазинах Победа. Фарш по-домашнему Гастрошеф 199,90 за килограмм. Рис круглозерный Царица полей 99,90 за килограмм. Только с 13 сентября по 12 октября в торговом центре «Палитра» лучшие представители кошачьих пород со всего мира в Котто-деревне.